ысырғы шыққан йомырқа болып көрсеттілер мені. Сіздің бір интервьюда әйткен сөздеріңіз бар еді. Сахнада ең тәмлі вақыт ол тыйыла алмыша күлә тұрған мезгілдер деген. Ең яқшы спектакльлер ораз вақытына туры келе. Анда біздің сахнаның бұл қырында, біз ойнай тұрған 10 қырында, анда зор циферблат мен сағат көрініп тұра. Бірі біз шыпыртқына барабыз да айтып келеміз. Мына түртіп кетеміз, ауыз ашып жетті, ауыз ашамыз деп. Ойын барған вақытта. Ойын барған моментта, кіреңін анда оша баласын енді тегенде. Әйді, жұмаға алып кірем деген айтайын. Метр нешкен. Мына тәхаретлеріңді ол міне шулай оласын көрсетті. Әйді менің білен бос, менің арттан қобатлады. Ниетімді қылды, міне шулай иеріпті, имамға иерім деп етті дей. Ха, бастым, білмейм бит. Әлхам білесің, мен білемметім, әлхамны қобатлайын дей. Қобатлады, қолқы Аллахыны қобатлады, білесің битінде дей. Обау дей. Шунан метен бүтен сехнеге мінмейм. Все, бітті. Қадірлі достар, ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху. Дин турында подкастлар сериясын давам етәбіз, һәм біз сізні қызықлы, үрнәк болған шәхестер белән таныштыруыбызны давам итеп, бүген сезгә бик қызықлы шәхес белән бір әңгәмә әзерләдек. Шуңа күрә озаклап тормыйк, башлыйбыз әйдәгез. Инде күреп торасыз, бүген без эшәү, димәк, сораулар күп булачак. Илнур абый карата дип әйтгәндә, инде кемнәр бәлки танып өлгермәгәндер, кемнәрдер бәлки әле теге ничек әйтик, театрга беренче адымнарын атлыйлардыр. Ләкин инде шулай да Алиаскар Камал исемендәге Дәүләт академ театрының шундый бик фанатлары булган кешеләр өчен таныш булган шәхесебез, таныш булган актерыбыз һәм беренче чиракта ул безнең мөселман кардәшебез Илнур абый Закиров. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Сезне шушы студияда күрүгә бик шатбыз. Мин дә шат сезне күрүемә. Аллаһка шөкер, менә җитештек спектакльгә дигәндәй. Инде бүген спектакльне беренче нидән карыйбыз инде без. Якыннан, әле була якыннан караган кешеләр юктыр. Әле була якын утырган юк иде. Ничек аталар ул якынны импровиз түгел, иммерсив спектакль. Әйе. Камерный спектакль. Бүген чыннан да безнең камерный иммерсив спектакль. Кичкенә генә бүлмә күреп торам. Безнең камералар бездә ишәү, бездә ишәү. Димәк ки, Аллага тапшырып башлыйбызмы? Башлыйбыз. Әйдәгез. Илнур абый, беренче сорау сезгә шу булыр. Сез гомумән үзегез менә театр дөньясына ничек килеп эләктегез? Камал театрына ничек килеп эләктегез һәм кемнәрдә укыдыгыз? Ничек башлыйм икән? Моның тарихы бик узын. Чөнки мин тугачтан, мәктәптә укый башлагач, актерлык һөнәрлеген сайлыйм дип уйламадым. Гомумән, сәхнә минем өчен бик ерак иде. Мин мәктәптә инша язганымны хәтерлим, теге ирекле темага. Шунда мин яздым. Бөтенесе дә язганда, ул вакытта язды инде. Пешекче булырга хыялланам дип, кемдер адвокат булырга, кемдер космонавт булырга. Мин тордым, нәрсә язарга белмим. Менә юк. Беркем буласы килмим. Менә бүгенге белән яшим, ул кичкенә вакытта рәхәт бит. Һәм мин яздым, шофер буласым килә дип язып куйдым. Шуннары укытучы апаны әле хәтерлим, мин ничек итеп әрләгәнен. Син шофер булырга тиеш түгел, бу башың белән. Мин аңламадым, ни өчен мине рушалар ул вакытта, сүгәләр. Причем юнда башлый. Ни өчен шофер? Әйбәт һөнәр бит шулай. Роль артында барасың юлга карап, тирә-яктагы теге табигатьне карап рәхәтләнеп хузурланып. Син кимендә инженер-механик булырга тиеш. Кем белә ул вакытта инженер-механиктан сүзми, кем икәнен дә белмим. Шуннар яра, шуның белән онытылды бу тема. Аннан соң яңа ел концертлар эшләр, Балмаскарат бар идеме? Хәзер вакытта мәктәп балаларына кушалар иде эшләргә. Миңа әйттеләр, чыгып җырларга кирәк бер җыр. Юк, мин сәхнәгә чыкмыйм, мин куркам. Беләм инде әзрәк җырлаштырга мыр-мыр килеп җиргәнемне үзем дә хәтерлим. Шуннан соң яра үзең чыкмасаң, менә малай белән чыгарып син диләр. Менә бер башка гына түгел, ул ничә сантиметр, бер 30 сантиметр кичерәк булгандыр ул малай. Мин буем хайран идем мәктәптә укыганда. Бу ничә класслар? Бу 4нче класс булды микән вакытта 4не укый хәлебез. 4нче класс булды икән. Һәм чыгып җырлаган хәтерем, менә микрофон куйдылар, мин басып торам, менә ул малай, мин менә булай итеп җырлап чыкканымны әле дә хәтерлим. Нинди җыр икәнен дә хәтерлим.
Исәммесез, яңа ел килә безгә дигән җыр бар иде бит әле. Сүзләрен дә хәтерләп бетерим. Әнә күпме кунак килгән, әйләнә тирә безгә. Менә булай җырлап чыктым. Кул чаптылар инде бик каты. Шуннан мәйтәм бүтән сәхнәгә мин. Все, бетте. Шуннан соң мәктәпне укып бетердем. Олимпиадаларга җиртә башладылар. Шуннан 8 класс булдым икән, 8 класстыр. Без спектакль куйдылар безнең белән. Ул вакытта Әтнәдә смотр ниләре була иде. Смотр спектакльләр күрсәтеләр, смотр концертлар, спектакльләре. Шунда без әзерләдек. Хәтерләмим кемнеке булды икән, Батулланыкы бугай. Мин анда төп рольдә эләкмәде, икенче пландагы рольдә эләкмәде, миңа эләкте. Бер күзлекле, бер казлар ярата торган, казлар куып йөри торган бер малай эләкте инде шул. Мактамады ул вакытта Гомәр абый Мәрдәнов караган иде әле безне, аны беләсездер инде. Әтнә халык театрының нигез салучыларының берсе дип атыйм мин аны. Минем йөрәгемә дә театр дигән төшенчәне иңдерүче кеше дип саныйм мин аны. Бардык, күрсәттек, шуннан ничектер янып китмәдем. Һәм мәктәпне бетердем. Ике апам укытучы иде. Син барасың 10 белән 11 укырга күрше авылга. Безнең авылда юк иде, 9 класслы гына иде бездә. Сыйныфлы иде мәктәп. Менеп киттем. Укый алмадым мин анда. Күңелем тартмады менә. Апайлар миннән укытучы ясамакчылар иде, минем укытучы буласым килмәде. Чөнки беләм, укытучы һөнәренең нинди авыр икәнен. Шуннан соң минем дус малайлар Әтнәдәге 4 километр Әтнә. Техникум бар иде, сельскохозяйственный, авыл хуҗалыгы техникум бар иде. Шунда баралар иде. Мин керәсем килде, бик тә бухгалтерия бүлегенә керәсем килде. Престижный булгандыр инде шул вакытта. Бухгалтерия, механикада бар. Механикка барып була бит, вот шофер булмыйм, механикка кир дә шофер булып китәсең. Юк, механик түгел. Мин соңга калдым кирегә. Мин килдем 15 сентябрьдә. Ул вакытта инде набор җыелып беткән иде, бүтән труппалар. Группалар дигән труппа булды. Труппа. Хәтсездән күчәбез труппага. Группалар һәм мин алдылар условно 1 ел белән. Чөнки һәрбер курста 10 белән 1 елда укып чыгасың анда. Потом инде профессия буенча укый башлыйсың. Син зоотехния бүлегенә кирип тор, диделәр миңа. Без анда 29 малай, бер кыз идек. Минем белән 29 малай, бер кыз. Карап торган бер кыз. Мин ярар дидем дә укый башладым. Аннан соң 1 ел үткәчтән шул 1 ел эчендә безнең һәрбер группа атна сайын концерт күрсәтә, анда актовый зал бар иде, концерт күрсәтә, спектакльләр күрсәтә. Ничектер мин анда тартыла башладым сәхнәгә, рәхәт иде, чөнки чыгасың, җырлыйсың анда нәрсәдер күрсәтәсең, скетч шикелле әйбер күрсәтәсең. Спектакльләрдән үзекләр куя башладык. Һәм миңа шул сәхнә дигән әйбернең тәмен татырга ярдәм иткәндер Әхәт абый Шакиров дигән бар иде. Әле дә бар Аллаһка шөкер. Әтнә авыл хуҗалыгы техникумда укыта иде тарихтан. Һәм инде менә шундый концертлар оештыручы булып хезмәт итә ул. Организатор дип әйтегез. Һәм менә шуннан соң инде 2нче курста, 3нче курста, 4нче курста сәхнәдә мин шунда кайный башладым. Әкрен генә Казанга бардык без әле КМТТ механика технология техникумда чыгыш ясадык, смотр концертларны күрсәттек. Менә шуннан мин тартылып киттем. Һәм инде 4нче курсны бетергәчтән кая барырга белмәгәч, Әхәт абыга килдем. Әхәт абый мине: "Әйдә, барыйк әле Гомәр Мәрдәновка." Ул бер киңәш бирде. Гомәр абый әйтте: "Миңа карап, мин сине күргәнем бар. Сиңа барырга кирәк. Казан дәүләт мәдәният һәм университеты ел вакытта 2нче бүлмәгә кер, анда Фәрит Бикшентаев курс җыя" диде. Һәм мин барып кирдем. Мин әйтәм: "Гомәр абыйны кер, анда утыра иде Радик Бариев. Бик безнең ул соңра хәлфә булды инде, 2нче хәлфә. Бик усал гына әйтеп, менә булай утырган. Ну давай, покажи миңа дигән кебек. Куркып нитеп тормадым. Шигыремне сөйләдем, мәсьәләмне сөйләдем. Җырымны җырлап күрсәттем. Җырны җырлый башлагач туктаттылар. Ярар, рәхмәт дип. Аңладыгыз инде. Һәм сорга чыккан йомырка булып күрсәттеләр миңа. Сразу сорга чыккан йомырка күрсәт миңа сразу. Анда бит внутренне уйларга кирәк. Мин күп уйлап тормам, менә булай бастым да. Булай телемне чыгардым. Көләләр булар. Ярар, рәхмәт, 2нче иртәгә берсе көнгә кил, 2нче турга. 2нче турга килдем. Анда без 1нче театрдан үзек уйнадык. Һәм инде
Үшінші турда біз нәрсе эшләгәнне хәтерләп бетермим. Хәмин төзеп бастырдылар да безне. Менә кемнәр эләгә. Шуларны сайда күрсәттеләр. 1 сентябрьсендә Камал театрында көтәбез. Актыбыз алда. Шул мен эләктем дигән сүз бит инде, шулай бит. Һәм инде 1 сентябрьдә килдем, безнең хәлфәләребез инде Фәрит Бикчәнтәев, Камал театрының баш режиссеры, сәнгать җитәкчесе дип әйтгән. Төп хәлфәбез, икенчесе Рамил Абый Фазлыев, хәзер ул Әтнә театрында, Абдулла Тукай исемендәге Әтнә театрында инде режиссер булып эшли. Рамил Абый Фазлыев һәм инде Татарстан халык артисты Радик Бариев укытты безне. Менә шулай итеп без укып чыктык. Һәм инде шуннан соң укыган дәвердә үк мин 1-нче курста килгәчтен октябрьдә сезон ачылды. Һәм безне шунда ук инде сәхнәгә чыгардылар. Ул вакытта әле безнең өлкән артистларыбызның күбесе исән инде. Наил Аюпов, шуннан соң Рәсим абый Саляхов, Дилүс абый Касымов, тагын кемнәр әле исән иде. Айдар абый Хафизовлар. Барысын да күреп калдык шул сәхнәдә. Ничә еллар ул? 2004. 2004 елда мин килдем һәм инде беренче адымымны Кәрим Тинчуринның Зәңгәр шәле белән Аллага тапшырып башладым дип әйтим. Һәм беренче хисләремне сөйлим сезгә. Теге анда урман сәхнәсе бит, без урман сәхнәсенә чыктык. Анда теге Нары дип әйтик инде. Теге Айдар абый Хафизов бит төрмәдә утырган Тимошны уйный. Аңа эшләгәннәр шундый Нары, монда кешеләр әйтә, монда. Без шул Нарыны менә шул өстәл дип уйлагыз. Шундан чыгып башыбызны тыгып карап торабыз, нәрсә эшләр булар, шаккатып инде. Анда сәхнәдә теге существовать итү дигән әйбер юк. Без буларны уйнауларына сокланып, сихрләнеп карап торабыз. Ул прожекторлар төрле төстә яна, зәңгәр, кызыл. Аны сәхнәнең исе менә дә истә ул менә беренче аяк баскан сәхнәнең исе. Әллә истәмле шулай сәхнәгә аяк атладык без. Шуннан бирле Аллага шөкер, ничә ел булды инде эшләвемә. 2004-тә аяк бастым. 4 ел без укыдык. 2008-дә официаль эшли башладык. 8-дә дип алсаң, 12 елмы? Күбрәк 13 ел. 13 ел даже. 14-нче. Менә шуннан бирле без сәхнәдә, Аллага шөкер. Алхамдулилlah. Бу чыннан да шундый теге бик зур юл инде. Зур дип атасаң да була. Бу инде шулай язгандыр инде. Аны беренче әйтеп булмый. Менә күпме карыштым бит. Берәсен мин сәхнәгә аяк басмыйм, миңа бу минеке түгел бу. Гомумән хыяламыйм мин сәхнәгә. Кирәкми ул миңа дип. Теге 30 сантиметрга кыскарак малай белән җырлавым да бит инде. Ләкин шуннан соң бераз гына баш бик карап калды дигән. Әз генә шулай. Менә кызык өчен генә мин язып алдым. Ул мәсәләне кайларда күреп була. Театр, ТНВ, да, Шаян ТВ, Татар мультфильм, бездә Хозур ТВда, Китап радиосында, Тәртип радиосында, бу әле мин күргәннәре, Алия күргәннәре, тавышыгызны ишетеп булган, үзегезне күреп булган җирләр, сез менә шул җирләрдә эшлисез дип әйтеп була инде. Сез ракетага җыясыз да акчаны. Гомумән ничек өлгерәсез бина бөтен сенәдә? Бу бит инде һәрберсе дә менә сез санап үткән, Ленар әле санап үткән әйберләр барысы сәнгать өлкәсенә карый шулай бит. Тавышка дип әйтик инде. Сөйләмгә карый инде шулай бит күбесе. Безгә сәхнә теленнән кергән Флора апа Хәмитова, ул безнең Камал театрында инде Шепкинчылар белән укыган, Ренат абый Таҗетдиновлар, Равил абый Шәрифовлар белән укыган кеше. Безгә өйрәтте сәхнәнең асылын, ничек дөрес итеп сөйләшергә, кая басымнарны куярга, ничек итеп кешегә мөрәҗәгать итәргә. Аның сөйләмнәре, аның өйрәткән дәресләре, сөйләм үткәргән дәресләре дип әйтим, миңа бик булышкандыр. Һәм инде үзеңез өстендә һәрвакыт эшләргә кирәк, чөнки инде бер урында гына утырсаң, теге тимер дә күгәрә дигәннән. Шуңа күрә күгәрмәс өчен төрле эшләргә җиргә тырышам. Вакытны табып була. Менә хәзер соңгы арада бутала башладым, картаябрак киттем ахры. Шуңа күрә язып барырга кирәк, блокнотлар алдым, ләкин язмыйм нишләптер. Үземнең беренче адым башланган инде, блокнотлар бар, ручкалар да бар. Ләкин әле кеше бит үзен картая дип хис итәсе килми, шуңа күрә үзенең акылына мин барысын да хәтерлим дип. Ләкин менә күп эшләр булгач, сәгатьләре язылгач, графиклар язылгач, шуңа күрә язып барырга кирәк. Төгәл булсын өчен, онытмас өчен. Өлгерергә тырышабыз, Аллага шөкер.
Барысына да Күбрәк нәрсә, дубляжмы ул, әллә мәсәлән бер төрле әсәр укырга кирәкме? Нинди? Әйтик, дубляж кешендә инде менә безнең Шаян ТВда инде үзегез беләсез, анда без инде сабыйлар өчен, безнең ягъни тамашачыларыбыз өчен әлбәттә дубляж эшлибез. Анда авызы ачыла башлауга voice over түгел, дубляж эшлибез. Ачылгачтан сөйли башлайсың, ябылгачтан анда сөйләгән вакытта да пауза өлешләре бар, ул җирендә туктарга кирәк бит инде. Ләкин менә с опытом все приходит дип әйтәләр бит руслар. Ансына да ияләшеп барабыз. Ә менә башкаларына килгәндә анда инде Китап ФМ булсын, Тәртип ФМ булсын, анда инде күбрәк укырга кирәк. Шигъри әсәрләрме? Әдәби әсәрләр укырга кирәк. Менә безнең язучылар язган әсәрләрне, шигырьләр укырга кирәк. Сез шигырьләр укырга яратасызмы? Дигәнегез бер интервьюда. Шигырьләр укырга ярата идем, хәзерге вакытта нишләптер теге күбрәк күләмле әсәрләргә алынам, чөнки миңа үземә кызыграк. Кешенең язмышы белән танышырга, андагы теге персонажларны күрергә, минем күзлектән карарга дип инде. Чөнки бу актер һөнәре булгачтан, менә мин урамнан йөргәндә дә мин тик кенә йөрмим бит, миңа анда теге дәшеп китергә мөмкиндер. Ой, исәнме дип, миңа күрмәскә мөмкин. Мин күбрәк кеше белән теге менә бәйрәмнәр дип әйтмим, теге якын менә отношениедә йөрергә яратмыйм, менә кеше күп булсын, ләкин менә аларны күзәтерлек ара булсын менә мин. Һәрберсендә мин үземә кирәкле персонаж җыям. Менә урамда карагыз, анда бит бер-берсенә ошаган кеше юк. Һәрберсендә аерым персонаж. Аларның киемнәре дә үзгә, шулай бит менә. Шул ук менә Сукбайларны гына алыгыз, алар да төрлечә бит. Алар арасында менә ценниклар бар, теге педантлар бар. Булай дип кенә алып куя торган, бар битесе куша торганнары бар. Шуңа күрә менә ул актерлык һөнәрлегендә профессиясында бик кирәкле әйберләр. Персонаж эшләгән вакытта дип әйтәм. Менә шуннан да бер амплуада булмасы өчен нәрсә булыша? Чөнки бик күп төрле дип әйтик инде персонажларны уйнарга туры килә. Кешене ничектер бер үз юлын алганнан соң чыгарга бик кыен була. Мәсәлән, без фильмнарда күрәбез, тагын нәрсәләрдә күрәбез. Менә Камал театрының артистлары буларак сездә ничегрәк? Кабатланмас өчен дисеңме? Кабатланмас өчен изләргә кирәктер. Персонажның үзендә актарынырга кирәкме? Үзеңнең башында менә шул әйтәм бит, менә күзәткән персонажларның кайсына туры килә, шунысын сайларга кирәк. Чөнки инде син визуальны күреп каласың, бит күз белән күреп каласың, аха, бу миңа кирәк булыр дип, син аны теге булай аласың да инде багажыңа салып куясың. Һәм шуннан тартып чыгарасың, кайсы сиңа туры килә. Кабатланмас өчен изләнәсең инде, һәр вакытта аның бит инде һәр бер персонажның бу ниндирәк характер. Шуңа күрә бит режиссер бар. Без актерлар җыелышып, әлбәттә уйнар идек, ниме? Ләкин бит режиссер бар. Бу сиңа рольне сайлап бирә торган режиссер бар. Бу сиңа амплуанга туры килә. Бу сиңа амплуанга туры килми, ләкин бар универсальный артистлар, бар бер амплуада эшли торган артистлар, алар да аерыла. Мин аларны аерып карый алмыйм, чөнки мин артист, аны өчен режиссер булырга кирәктер. Аерып карар өчен. Шуңа күрә менә режиссер һөнәре барлыкка килгәндер инде. Вот шул. Үзегезгә нинди рольләрне уйнау күбрәк күңелгә ята? Ниндирне? Бу сорау миңа Алиям бу сорауны бик еш бирәләр. Мин бу сорауга җавап бирергә яратмыйм, чөнки нинди рольләрне уйнарга яратасың син? Әле кайберсе әйтә, усал кешене уйнарга яратасыңмы? Әйтик, алайса драматик спектакльләрме яки комедиямы? Комедияда уйнау авыррак. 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 Чынлап та авыррак. Менә без алыйк Зөлфәт Хәкимнең Килева спектакль. Әйме? Анда без уйныйбыз Эмиль Талипов, мин, безнең курс Ирек Кашапов. Анда арттырып та җибәрергә ярамый, шул вакытта драмага да бирергә кирәк. Анда ситуацияны уйнарга кирәк. Шул ситуация туган икән, син уйнарга тиеш. Үзеңә дә кызык булырга тиеш шул. Менә шуңа таба алып баруым, сезнең бер интервьюда әйткән сүзләрегез бар иде. Сәхнәдә иң тәмле вакыт ул тыела алмыйча көлә торган мизгелләр дигән. Әйдәгә шул мизгелләрне төшерик әле. Самый кызык моментлар шул, самый тәмле моментлар ул теге әйтик инде. Аны кабатлап булмый ул. Шул ук ситуацияны сәхнә артына чыгып син сөйлә. Алай булмый инде. Алай булмый ул. Анда бит әле шул кешегә нәрсә
шуннан нәрсә тәм табырга, нәрсә менә ул сәхнәдә ышкыну дип атала инде безнеңчә. Сен ышкынма диләр инде сәхнәдә. Ләкин көлә башласаң, әле синең көлүеңә кушылып тамашачы көлә башласа, кул чаба башласа, аннан да рәхәт момент юк инде ул. Берсендә булды безнең яшь йөрәкләр спектакле уйныйбыз, Фәтхи Бурнаштың яшь йөрәкләр спектакле. Алига Фазылҗанов белән уйныйбыз инде. Соңгы сәхнә. Хәзер авансценада уйныйбыз. Анда без Галимҗанны тотабыз. Теге солдаттан кайтабыз. Галимҗан бейне инде Сәрби Җамалны урлап, үзенә хатынлыкка алып килгән була. Ләкин Чуваш йортында ябып калдырган була теге инде. Нигә килгәнче чыгасыңмы юкмы дигән, әйе дигән җавапны алганчы. Һәм без Галимҗанны тотабыз. Ул монда басып тора, мин бу кырыйда, Алик Фарукович монда басып тора, Ирек Кашапов уртада басып тора. Ул Галимҗанны уйный. Ирек анда үтерә иде ул менә ул. Тимәгез инде дип аны ышкындыра торган әйбер инде ул. Әле бер көнне генә 6 май көнне Зөлфәт Хәкимне Киләваны уйнадык. Анда тагын шул Ирек Кашаповка кайтып калам, Иреккә. Кирде дә, аның теге сантехник барыбер килә ул дигән монологы бар. Сантехник монологы бик матур монолог инде ул. Язлар кайткан кебек. Сантехник килмәгән йорт бармы икән ул? Мөгаен юктыр. Сантехник килүе бит ул сыерчыклар кайтуы кебек, язлар килүе кебек, үлем һәм яшәү кебек ниһаять дип әйтергә тиеш. Кирде дә әллә нәрсә сөйли башлады. Сантехник барыбер килә ул. Сантехник килә ул барыбер. Менә шулай. Ышкындып хәзер көлергә дә ярамый. Самый тәмле моментлар менә шул. Ләкин ышкынмас өчен үзеңне җыярга кирәк инде. Ләкин була. Бик авыр түгел. Бик авыр. Менә шунда тыйыл алмыйча көлеп тә җибәрсәң, аннан да рәхәте юк. Ләкин шуның өчен сиңа эләгә инде. Драмага кайтсак, ладно, комедия бик авыр дип әйттегез. Драмада елый торган өлешләр дә була. Бик каты елап, кеше теге нәрсә әйткәнен дә сизмичә, менә киреп китә. Станиславский буенча дип әйтегез. Яши башлый, елый башлый. Менә ул вакытта ничек уйныйсыз? Елау драма ул шулай авыр бер бит. Елау драмасы. Ансы иннән Елау не бахыр. Мин шәхсән үземнән чыгып әйтәм хәзер, әйме? Мин алай киреп китеп уйнасам, мин уже психушкага озатырга кирәктер дип уйлыйм мин үзем. Менә әгәр дә син рольгә киреп, чынлап торып, арттырып уйный башласаң син, шуның өчен бит актерлык осталыгына 4 ел, 5 ел укыталар. Шулай бит? Менә син гади кешене ал да спектакльгә кертеп җибәр, ул чынлап та анда Ходай биргән сәләт бар икән. Ул аны чынлап та менә без әле сөйләшкәнчә чынлап киреп китеп уйнаячак ул. Чөнки ул аның осталыгын белми. Шуңа күрә осталык, актерлык һөнәре шуңа булыша ул. Һәм инде без менә актерлар, менә мин бар, менә персонаж бар, әйме? Безнең арада взаимодействие булырга тиеш. Икебезнең арада. Әгәр дә персонаж эченә кирип китеп, Илнур Закиров шул персонаж булып уйный башласа, чынлап торып переживать итеп аның өчен уйный башласа, мен әйтәм бит, мин озатырга кирәк булачак. Шуңа күрә халыкны ышандырып уйнар өчен әлбәттә Аллаһ Тәгаләдән сәләт кирәктер инде ул. Тик торганнан бит любой кеше актерлык һөнәрлеген сайламый, ул аны була да алмый. Күпме тырышса, укып чыккан кешеләр бар, менә, шулай бит. Ләкин алар уйный алмый. Худайдан биргән сәләт булырга тиеш, һәм инде синең укытучыларың бик әйбәт булырга тиеш. Һәм син тырыш булырга тиеш. Шул ук вакытта, драма уйнаган вакытта, мен сиңа монда елап сөйлим икән, әйме? Әгәр мин сүземне онытам икән шул ук вакытта, мен шулай дип сөйлим, минем күземдә яшь ага дип, мен искусственно чыгарам инде. Теге переживать итәм. Мин бу якка сүзне әйтсәм, мин бу якка мен нәрсә әйтәм аны дип сорап та алырга могу. Күршедән. Аны моментны инде тамашачы ул момент сизмәячәк. Сиздермәскә тырышачакбыз. Инде Худайдан сәләт дип бераз гына кайтып калабыз менә шул мөселманлыкка дип әйтгәндә, һәм без мөселман һәм бик күп җирләргә йөрисез гастрольләр буенча һәм шул төрле илләрдә дип әйтгәндә җомгаларга да барырга тырышасыз. Нинди шундый истә кала торган мәчетләрдә булганыгыз бар, бу беренчедән һәм икенчедән үзегезнең намазга басуыгызны хәтерлисезме, беренче уразагызны хәтерлисезме? Без артист булгач инде төрле илләргә барырга туры килде. Истә калган минем намаз укыган мәчет беләсеңме кая булды? Яңа Дели, Индиядә бардым мин. Шулай шундый терраса дип әйтгәндә, шунда ашап утырабыз хәзер.
Һәм намаз вакыты җитә. Зухр вакыты, илә вакыты җитә инде. Хәзер минем янда ниндер сакал, мыегы бар. Бик мөлаем генә бер индус утыра. Индиада бит инде индус утыра. Һәм безгә бик без татарча сөйләшәбез. Мин бар анда, Алмаз Сабирҗанов бар. Тагын кемдер бар? Айгөл бар бугай инде. Һәм сөйләшеп татарча сөйләшеп утыра, бу безгә бик кызыксынып кына карап утыра. Үзе ашы үзе кызыксынып карап та. Are you from Russia дип безгә әйтә. Yes. Нине сорады хәзер? Мин теге сөйләшүм инглиз телендә ипитезлык кына инде, конечно. Hello, how are you? I'm fine, thank you дисәм. Хәзер Айгөл сөйләшә башлады. You Muslim дип мин әйтә. Yes, I'm Muslim. Хәзер бу якынрак килде. Ислам, акыз бу ни булып чыкты? Мөселман динендәге кардәш булып чыкты безнең. Анда Яңа Дели шәһәрендә ислам ни бар икән? Үзләренең шушындай бер түгәрәге бар икән. Түгәрәк дип әйтү дөрес булмый инде бу. Җәмгыяте бар. Хәзер бераздан бу иптәшләрен җыеп килгән 4-5 иптәш, монда күзлекле дә бар иде. Ха безне чылгап алдылар. Безнең белән киттек диләр булар нигә? Мәчеткә ди. Хәзер алып кирип киттеләр. Кирдек, таш җәелгән. Мәчеттә менә шундый иске генә бер храм. Бу ягы ачык, мәгарә шикелле дип алган, димме? Хәзер кирдек. Аңгырчы тәхәрәтләнергә уртада шундый бер таштан эшләнгән кое тора. Анда бер ялан аяклыгына бер малай су чыгарып тора, индус. Күз алдына китердегезме? Күлмәкләр йыртылып биткән, кинода кебек су чыгарды безгә, тәхәрәтләндек, кирдек, бастык. Хәзер ни әйтергә кушалар, азан әйтергә кушалар. Шунда азан әйттем. Аллаһу акбар, азан әйттем мин, аннан укыдык. Үзем кошыйм. Нәрсәне кошарга инде шулай бит. Үзем кошым тегеләр янда. Алар миңа игътибарда әйтмәделәр, бастык, саф кашылар белән намаз укыдык. Иске генә монда сукбайлар ята инде, алар да муслим бугай инде. Күгәрченнәр эчә. Менә шундый җирдә намаз укырга насыйп була. Нас Ташкентта укыдык без намазны, аннары Эмиль Талип белән эзләп җөрдек Самарда таптык. Анда кирип, аннан соң намаз укыганнан соң без шәйләр ишетеп чыгардылар. Җирдә инде без, мәчет эзләп йөрибез без. Безгә әле кушыла Фәнис абый Җиһаншин. Мәчет эзләргә. Ойда тегендә барабыз, әле мәчет күренеп тора дип. Шундый. Беренче намазга басуым беренче тапкыр 2010 елда булды. 12 ел элек Фәнис абый Җиһаншин шул инде. Әйдә, җумага алып керәм дип мин әйтәм. Мәтәм ничек? Менә тәхәрәтләреңне ул менә шулай буласын. Күрсәтте. Әйдә минем белән бас, минем арттан кабатла дип. Ниятемне кылды, менә шуңа ияреп ди, имамга иярәм дип әйтте ди. Ха, бастым, белмим бит. Әлхәм беләсеңме, беләммәдем. Әлхәмне кабатлайын ди, кабатла ди. Кул Аллаһны кабатла, беләсең бит инде ди. Абау ди. Хәзер укый башладык. Утырам, булай тирә әттәхиятны укыйлар икән булай дип. Шәһәдә ла илаһа иллаллаһ дип күтәрәләр икән. Нәрсә күтәрәм әйтәм, яра күтәрә кирәктән шуны. Үзем каушыйм, белмәгәчтән бит ул. Әллә ничек? Бөтен кеше беләдер кебек, син белмисеңдер кебек. Һәм синең белмәгәнеңне алар беләдер кебек. Син үзеңне теге гаипле итеп хис итәсең. Син нигә монда кирдең? Аллаһка шөкер кергәнмен, шуннан Фәнис абыйдан сорый башладым, әйтәм, намаз ничек укыла. Һәм инде миңа китап бүләк итте теге Рәшид апа намаз тәртибен. Шуннан әкрен укый башлап, җумгаларга җирибез, Аллаһка шөкер. Уразага килгәндә 2011 елда без Динә белән өйләнештек. Онда никах укыттык, өйләнештек. 11 елда Динә белән Динә Закирова Халәҗевтен белән. Әйдә кирип карыйгын. Үй тоталыбыз микән? Әле җәйкенне туры килде ул. Аллаһка әйе. Мосы 10 ел үткәнсез, Аллаһка шөкер. Әйе. Августка электик бугайма без 11гә. Әйе. Тотып карыйгын. Шуннан соң тота башладык. Хәтерлим, бер 15 көнен тоттык бугай. Калдырып тоттым инде, конечно. Тота мөмкин сайын. Авыр. Һәм инде беренче ризык кабул, теге ураза тотканнан соң беренче ризык. Менә шунда аңладым мин, әйтәм, менә ризыкның тәмен без барыбыз да белеп бетермибез икән. Безгә ул менә хәзер утырып без чәй эчәбез, бармы? Бар. Чәй эчәбез, тамагыбызны ялгап алабыз, тагын китәбез. Менә анда 20 сәгать ачтырганнан соң авызыңа тоз яки хөрмә кабу, анда ипи кисәгә кабу, андан да тәмле мизгел юк. Шуңа күрә мин менә Аллаһ Тәгаләдән сорыйм.
жер йөзендә ачлык дигән галәмәтне күрсәтмәсен иде. Сугышлар булмасаң ачлык күрсәтмәсен иде. Чөнки ачлыктан да менә ул ачтырудан да яман нәрсә юктыр ул. Вот шул. Илнур абый, тагын менә шул ураза килгәндә инде үземнең тәҗрибәмне дә чыгып әйтәм. Рамазан аенда Камал театрын спектакльләргә барырга туры килгәне бар, дуслар белән, иптәшләр белән. Хәтта университетта укыганда бик яшь йөридек. Нишләп Рамазан аена туры килгәндер ул? Вакыт тизрәк үтә бит. Киләбез дә шунда. Ифтар вакыты керә дә шунда авыз ачабыз. Спектакль бара бит инде. Әле монда бернинди тәнәфес тә түгел, тәмам да түгел. Ә менә сезнең артистларыгыз ничек? Алар ураза тотучы артистлар нишли? Ураза тотучы артистларыбыз безнең күп, Аллаһка шөкер, яшьләр арасында күп. Менә бит кичектерергә ярамый диләр, әйме, авыз ачуны. Андый вакытта сәхнәдә ачабыз без. Менә ничек иттерү? Быел Аллаһка шөкер әйбәт туры килде, әйме, менә спектакль җыйда башлана, аңар чиндә авыз ачтык, яртысын, аннан соң без инде сәгать 7 тулып киткәчтен авыз ача торган булдык инде. Ләкин сәхнәгә анда яки кесәңә хөрмәт, бер хөрмәт итеп чыгасың. Анда безнең сәхнәнең бу кырында, беләбез уйный торган 10 як кырында, анда теге зур циферблат белән сәгать күренеп тора. Берәбез шыпырт кына барабыз да байтып куябыз. Аны төртеп китәбез, авыз ачып җитте, авыз ачабыз дип. Бу инде уен барган вакытта. Уен барган моментта керәңгән анда аша баласын инде тегене. Шуннан бер кызык аша өстәле туры килсә, гомумән ифтарда шунда кылып. Әйе, була инде әлбәттә. Аннан соң әле бер кызык момент булды. Килмешәк спектакльне уйныйбыз. Минем түгел, сәхнәдәш иптәшем Алмас Сабирҗанов. Сәхнә уйный, аның ни ашарга кирәк? Йомырка, тавык йомыркасы ашарга кирәк сәхнәдә прямо. Бу уйнап киткәндә инде. Йомырканы капкан да бер тапкыр ниткән, тешләгән, исенә төшкән, уразада бит. Анда бит инде кеше сәхнәдә уйныйбыз, халык менә Якын. Сезнең арадагы күк якын утыра. Һәм нишләтергә белмим ди. Әле текстны сөйләргә кирәк ди. Әле миңа ди иптәшем карап тора ди. Текстны әйтәсеңме син юкмы дип ди. Ә минем башымда ди, бу йомырканы нишләтергә инде авызга йотырга ярамый. Анда авыз ачырга где-то 5 минут калган булгандыр инде. Үзәсе дә килми уразаны. 5 минут калды бит инде. Көне буе тоткан, тилмереп. Хәзер ди, былай бурдым да ди, колыма чыгардым да ди, текстны сөйләдем ди. Колыма таттым, кирип киткәндә дә тегене каптым ди инде, каптым. Авыз ачыр вакыт җиткән булган инде. Менә шундый моментлар була инде ул. Яки су ичеп куясың, онытылып ичеп куясың. Алы ярый. Онытылып ичеп куясың. Аны сисеңә төшә. Эй, Аллаһым аннан үзең афу разый кыл дисең инде. Берничә булмый. Яки сен онытыласың сәхнәдә. Сәхнәгә чыгар алдыннан ураза вакытында булса инде теге карарга кирәк инде, кабаттан искә төшәргә кирәк. Мин бу сәхнәдә ашыйммы әле, юкмы әле теге. Чөнки теге әлбәттә онытылып ашау уразаны бузмый, ләкин без теге көнебезне карарга тиеш, планлаштырырга тиеш. Максималь рәвештә, мәсәлән, андай белә булмасын өчен инде. Ураза вакытыннан соң спектакльләр уйнарга туры килә бит инде, бик теге авыр спектакльләр. Шул 11-нче елда җәй көне әле безгә туры килде Кара Чикмән дигән спектакль. Хәтерләмисезме аны? Кара Чикмәндә бик бик яман итеп. Барыбыз да уразада яшьләр, бибез, ничек биребез инде дип уйлыйсың, ләкин Аллаһ Тәгалә ул җиңеллек бирә. Самый әйбәт бигән вакыт менә шул вакытка туры килә. Иң яхшы спектакльләр ураза вакытына туры килә. Ничек кенә уйнасаң да, син анда теге ашказанны алга энергия белән түгел, икенче энергиялар белән уйный башлыйсың, син күзләрен икенче диләр теге сәхнәдә вакытта. Менә шулай була әкрен генә. Шуннан да киресенчә безнең галимнәр әйткән, күп ашау якынны китерә, күп ашау теге хәтерне бетерә, аз ашау киресенчә теге энергияне күбрәк бирә дип әйтәләр инде. Бәрәкәт бар уразада. Шулай. Рамазанның үзе бәрәкәте бар. Инде Камал театрынан читләшеп, гомумән хәзер бераздан Татарстанны карыйк. Түнәс әтнәне бүген искә төшердегез. Аллаһ шөкер, безнең әтнәнендә дәүләт театр булып бара бит инде. Казаныбызда берничә менә шундый спектакль театрларыбыз бар. Сезнең фикер буенча бүгенге торыш татар театрының спектакльләренең халыкның сүзен күрәсезме, күпме халык килә, ничек каршы ала. Беренчедән халык әзерме бөтен спектакльләргә? Чөнки сез мәсәлән әйтәсез инде анда теге акыллы сүз, халык көлә. И уйлыйсың, ничек инде монда көләсең, монда еларга кирәк да? Яки киресенчә әйтәсең инде көлке сүз, халык аңламый. Мәсәлән теге акыл дәрәҗәсе, бәлки гыйлем дәрәҗәсе җитеп нидер.
Бу беренчедән, икенчедән, менә гомумән татар халкының театр торышы. Ничегрәк сезнеңчә? Ул мөмкин дә үсештәме, мөмкин дә тик торамы, әллә инде кайчандыр башлангычында ул пикта булган хәзер төшәбезме? Әллә безгә мөмкин дә менә безнең лашык шул теге шаян табылар бар, хозур табылар бар, теге телевидение арткан арта идек, мәсәлән, бер Россия 2 гына бар, элекке заманда канал бар. Еш канал бар, инде без хәзер килесенчә каналларда күбәеп китте. Менә сез үзегездә тәртиптә дә, монда да ничегрәк торыш? Мин беренчедән без бу сорау өстендә гел нитәбез, сөйләшәбез, дуслар белән дә сөйләшәбез. Спектакльләр өлкәсендә дә сүз куертабыз дип әйтик инде. Шуннан бер фикергә килдек. Һәрбер спектакльнең үзенең тамашачысы бар. Һәрбер спектакль. Менә күп кенә йөзләрне сәхнәдә утырган, уйнаган вакытта син әгәр дә утырасың икән, бит икән утырып, монда тамаша залына күз салып аласың. Күп кенә йөзләрне мин күргәнем бар. Кем кая утыра икәнен дә беләм. Андый урыннар да бар. Баштарга аптырыйм, кеше. Димәк ки ул урынга ашый, ул кешегә ашый. Ул спектакльдә аңа ашый. Һәрбер спектакльне әйтеп торам бит, үзенең тамашачысы бар. Аллага шөкер, Татарстанда безнең театрларыбыз җитәрлек. Академия театры бар, дәүләт театрлары күп менә. Һәрберсендә эш кайный. Димәк ки, укып чыккан артистларыбызга да эш бар дигән сүз шулай бит инде. Менә безнең Татарстан буенча анда күп кенә театрларга барып эшли башласалар, аларны да инде кылай җыеп каршы алачаклар. Спектакльләребездә куелып тора, төрле ничек дип әйтим, һәрбер язучыга багышланган анда теге ниләр үтә инде. Спектакльләр җыелып, кичәләр узай. Халык, мин әйтер идем, менә пандемия вакытында аз гына кимеп алды. Пандемия булып алды, чөнки халык курыкты театрга йөрергә. Аннан соң менә керттеләр безнең QR-кодларны инде. Аның буенча да туктамады халык, барыбер йөрде. Без әле курыккан идек, Мәскәү менә ишетүләр буенча Мәскәү театрларына халык гомумән йөрми. Кимеде, бөтенләй йөрмәүче театрлар да бар, банкротка эшләүче театрлар да бар дип. Ләкин безнең татар тамашачысы татар театрын бер вакытта да теге ятимлектә, нәүмизлектә калдырмый дип әйтик. Гел йөреп тора. Төрле спектакльләргә йөреп тора. Шуңа күрә менә безнең инде яңа премьераларыбыз куелып килә менә. Безнең Мәхмүд Галәү буенча менә, Мөхаҗирләр буенча Фәрит Бикчәнтәев әле менә бүгенге көндә дә эш бара ул. Зур әсәр бит, үзегез беләсез, башта булган чыкыйлар Мәхмүд Галәүнең. Аннан соң инде Алла берсә булыр дип көтәбез, Мөхаҗирләр буенча дәвам булачак. Халык бик яратып йөри. Менә шундый үзенең язмышы турында булганны халык бер вакытта да теге ничек калдырмый. Игътибарсыз калдырмый. Ул анда елап утыра, үзен күрә бит, шулай бит, үзен үткәнен күрә, язмышын күз алдына дип әйтик инде. Комедияларга күп кешенең әйтә, ничек комедиялар күбрәк куймыйсыз, ничек мәсәлән драмалар күбрәк. Баксаң, карасаң, бездә икесе дә тигез. Анда теге зур зал өчен комедиялар да бар, драмалар да бар. Шуннан соң инде безнең кече залда эшләп килә, кече залда да бар комедиялар да, драмалар да. Һәрбер тамашаның хушына килерлек спектакльләр җитәрлек. Тамашачы кимемәде дип әйтик. Гомумән менә хәзер күз алдына китерик. Менә мин бер көнне дә карап утырдым, залда яшьләр күп. Залда яшьләр булгачтан инде димәк театрның киләчәге бар дигән сүз. Безнең генә театрда дип әйтмим, гомумән менә Синчун театрына барып премьера карадым мин. Анда да яшьләр күп. Димәк, яшьләр театр өлкәсе белән кызыксына. Спектакльләргә йөри, димәк, татар театрының киләчәге өметле бар дигән сүз. Әле бит искә төшсәк, беренче спектакльләрне нәкъ менә Мөхәммәдия шәкертләре. Шуңа барабыз. Шуңа күрә бисмилла белән башлаган эш инде ул. Дөрес. Театрның киләчәге өметле дип әйттек бит менә. Безнең инде артистларыбыз балалары кая үссен инде, шулай бит. Инде Динә дә, мин дә, иптәшләремнән менә хатыннары да үзләре театрда эшләгәч, балалар да шунда умыклашып театр тузанын сулап үсәләр.
һәм шул ук вакытта инде спектакльләрдә катнашалар. Зәңгәршәлдә алдык менә Сабантуй сәхнәсе. Андалар ду килеп бийләр шунда, конфет җыялар. Шуннан соң инде менә минем кызым Сагынырсызмы спектаклендә уйный. Анда 2 сәгать буе сәхнәдә утыра кирәк. Утыра алында. Мин сизәм, анда безне теге бер рәткә тизеп бастыралар. Монда басып тора, мин монда басам. Миңа карый. Әти ничә реакция ясый икән менә ул моментта дип. Аның күзләре дә битәр шулай карый, нитә, кешене тыңлый белә. Мин аннан сорыйм, кызым әйтәм, үтенәм инде. Мин әйтәм, син үскәчтән зинһар өчен әйтәм, артистка булма инде. Әти кем булым соң инде мин тагын ди ул миңа. Артистка булам ди. Яра ничек кенә булса да, нинди генә һөнәр сайласа да, инде баланың үзе шулай бит. Аңа кысылып булмый. Иң мөһиме сау сәламәт булсыннар. Балалар бәхетле булсыннар. Киләчәгебез өметле булсын. Тәвфиқка, иманлы булып үсәргә насыйп булсын, амин. Инде минемчә бик шундай менә спектакльләр театр турында түгел, әмма аның тирәсендәге кухняны шундай ачып салырга тырыштык бүген. Кешегә бит күңелле шул, менә теге ул спектакльне барып та карый Камал театрына. Аннан соң нәрсәсен, ана кеше ничек яшисең, ага ничек менә яши, ничек шулай рольләргә керә. Инде бераз гына ачып салырга тырыштык бүген көндә. Менә ничек бер үк вакытта син чын мөэмин мөселман булып, шул вакытта дөньяви эшеңне дә алып бара аласың. Пәйгамбәр үзенең хәдисләрендә дип китте. Мәңге яшим дип, үзеңне дөньяны алып бар, ләкин иртәгә үләм дип, намазларыңны укы, гыйбадәтләреңне башкар дип. Инде кайбер кешеләр шуннан да сорау биргән мөмкин, кадерле тамашачыларыбыз, ничек соң, ни рәвешле соң, без менә бит заводта эшлибез, без бит менә укытучы, без бит менә спектакльләрдә катнашабыз, ничек намазны укыйк. Менә бүген без бер мисал китерә алдырга тырыштык сезгә. Иншалла, субханалла дип карагыз, күз тидермәгез иншалла. Инде кем әйтмешли, Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылсаң, Аллаһ Тәгалә юлларын күрсәтә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә сезгә тагын киләчәктә дә үзегезнең шушы спектакльләр юнәлешендә дә үсәргә насыйп итсен. Һәм әлбәттә гастрольләрдә булсын, монда булсын, төрле мәчетләрдә җомгаларын, гаетләрен укырга насыйп итсен дигән теләктә калабыз. Әле төрле илләрнең мәчетләрен күргән насыйп булсын. Юллар ачылып әмма шулай. Шулай булсын, амин. Шулай булсын, шулай булсын. Шуңа күрә бүген монда килгән өчен Аллаһның рәхмәте булсын сезгә. Үзегезгә рәхмәт чакырганыгызга. Амин. Тагын әле бу стәлләр артында очрашырбыз дигән өметтә мин сезнең белән саубуллашам. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Кадерле тамашачыларыбыз, дин турында подкастлар сериясенең чираттагы чыгарылышы ахырына якынлашты. Гадәттәгечә Алия Ленар, сезнең белән без киләсе очрашырга да дип саубуллашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.